Әйтәләр кенә үдәдән балалар бакса торганда һөйләп киттек әле. Безнең 40-нчы балалар баксаһы 76 елда төзелгән. Хәзерге вакытта безнең 11 төркем эшләп килә. 6 төркем башкорт төркеме һәм 5 төркем рус төркеме. 30 педагог эшләй, шулай ук укытучы логопед бар, педагог, психолог, 2 музыка итәкчеһе, физкультура итәкчеһе һәм тәрбиячеләр. Безнең балалар баксаһы иртәнге 7-нән киске 7-гә хәтлек эшләй, 12 сәгать дәвамында эшләй. Унда төрле түңәрәктәр алып барыла. Кызлар нимә эсти алабыз бирәгез? Яраткан баксагыз турында үдегездә. Торганда көн һайын эшкә һагынып барабыз, балалар дагыдарак күрмәһәк, минем булай төшкә керәләр алар. Шулай һагындыралармы? Һагындыралар. Директорның исеме, атамалары бисек. Мөдиребез Вәлиева Наилә Мөхәммәдияркада, бик һәйбәт итәкче, абруйлы итәкче. Үзенең коллегалары өчен янып көеп эшләүче, район кимәлендә район башкорт балалар баксалары өчен ул методик оешманың итәкчеһе булып эшләй. Безнең Киров районында ла балалар баксаларында ла, үзебезнең балалар баксаһында ла шулай ук милли телде белгән башкорт татар төркеме тәрбиячеләрен кабул итәбез, төрле саралар үткәрәбез, унда катнашабыз, фикер алышу, түңәрәк өстәлдәр оештырабыз. Анда бөтенләй телде белеп киләләр. Мәллә һездә килгәч кенә телде яхшылап өйрәнә башлайлармы? Юк, унда күбрәген алатай өләсәйләре белгән, әсәйләре аңлаган балаларда без башкорт төркеменә бирергә теләйбез дип. Балалар белмәһәләр. Балалар белмәһәләр дә башкорт төркеменә бирергә тырышабыз. Һуна рус балалары бармы шул арага ингән? Менә әйтәйек, башкорт телен өйрәнергә теләгән рус балалары. Бардар. Улар нисәгәрәк менә телде? Балалар бит инде өйрәнәләр. Улар бер-бер менән уен барышында, дәрес барышында бер-бер менән һөйләшәләр, уртак телдә балалар өйрәнәләр. Шигырьләр, һөйләйләр, аңлайлар моны уже башкорт телен яхшы аңлайлар, моны шул белмәй килгән балалар инде. Менә кызлар нишләп ошо һөнәрде менә һайларга булдыгыз? Тап ошо һөнәргә тукталдыгыз менә. Тәрбиясе шул иң беренче балаларда яратудан киләләр дип уйлыйм. Икенчедән ул иҗат эше бит инде көн һайын нимәлер өстендә эшләйһең, иҗат итәһең, төрле рольләргә инәһең, бер көн анда хатысы булып, икенче көн врач булып та, төрле уен вакытында төрле рольләргә инеп уйнайһың. Ата-әсәләр белән менә нисек? Мөнәсәбәттәр. Безнең Аллага шөкер, ата-әсәләр белән мөнәсәбәттәр. Аңлайбыз, бер-беребезне аңлайбыз. Бер-беребезне аңлайбыз. Шул бергә кәңәшләшеп эшләйбез ата-әсәләр менән. Безнең инде төп юнәлеш булып балаларда патриотик рухта тәрбияләү тора инде. Шуңа күрә лә без инде үзебезнең бына район, Киров районы тарафыннан кала кимәлендәге башкорт телен өйрәтү, ныгыту, уның гореф-гадәтләрен өйрәнү буенча без бына һәр елда